Assalamu алейкум, җәмәгать. Нәкъ 60 ел элек Юрий Алексей улы Гагарин беренчеләрдән булып галәмгә юл тоткан. Без исә шул уңайдан Шейхабаддин Мәрҗани исемендәге 2нче татар гимназиясендә беренче татар аэрокосмик инженеры Надир Бахаюев белән очрашуга килдек. Кызык булыр. 12 апрель көнне беләсез, истәлекле вакыйга кешелек тарихында да, бигрәк тә безнең ил күләмендә кешенең космоска очу уңаеннан юбилей дата, шулай бит, әйме? Көмеш канда беләсез, шушы көн уңаеннан да һәм инде безнең үзебезнең гимназистыбыз, шушы гимназиядә, әлеге гимназиядә укыган шәхесебез, сезнең кебек укучы, әлеге парталар артында утырган һәм инде шушында укып чыккан егетебезне сезнең белән таныштырырга чакырырга булдык. Ул да булса Надир Багавиев. Бүгенге көндә, димәк, Багавиев Corporation дигән оешманың җитәкчесе һәм аның хуҗасы дисәк була, ягъни татар халкының Илон Маскы дип әйтсәк. Илон Маск Американың Надир Багавиевы. Сөйли башлыйм инде. Мин гимназияны бетердем, Кайга бардым, Кайны бетермәдем, Америкага гаиләдә киттек, анда армиягә бардым, механик булып, вертолетлар өчен. Ondan sonra üniversiteye varıp Aerospace Engineer olup gittim. Ondan sonra 3 kompaniyada işledim. Ondan sonra startup'ına başladım. Kremniy Vitali'de. Hazır men Qozonga qaytib, bunda injenerlar izleyim. Birgalab konstruktorlar bürosunu tuzuymiz da, bundağı aparatlarını Amerikaga alıp barıp eksportlaymiz. Yaxshi etib öğrenimiz. Hem belki birgalab konstruktorlar bürosunu tüzüyüz, fen üzerine tüzüyüz, hem benim zor programı var. 50 yılda Yıldızat, Zvezdalık tüzerge, ana kosmosta tüzerge gerek, onun kişi için. Ama onun başlangıcı o konstruktorlar bürosu hem fen üzerine, biyologiyini, fizikini, hem optik sanatlarını Qozonda Tatarcha fenni alıp barıp tüzüyüz. Надир, менә әгәр дә менә хәзер күзалласак, шулай менә күзалдына китерсә, хәзерге балалар, алар видеоблогер яки Моргенштерн буларга хыяллана, имештиренчек. Нишләп менә элегрәк алар янгын сөндерүче, шул космонавт буларга хыялланадыр. Нәрсәгә үзгәрде ниләр шулай? Нәрсәгә менә сәбәбе нәрсә аны? Беренчедән компьютерлар минемчә бер кешене миллиард тапкыр кабатлый ала, шуңа күрә кешеләр камера алдында кылану ул җиңелрәк әлбәттә. Минемчә шулай ук кыюрак булырга кирәк. Кыюлык ул кешене дөньяда булай итеп тарата, бүлмәдә бер нинди камера алдында бию урынына дөньяга барып, үзебезне космоста таратуны үстерергә кирәк дип уйлыйм. Менә шуны үзгәртергә кирәк безгә. Кытай юлы белән бармаска, татар юлы белән барырга. Беренче татар космонавты галәмгә кайчан очачак? 10-15 елда без конструкторлар бюросын төзегәч, ракетаны төзегәч, очырбыз инде. Менә әгәр дә мәсәлән мин сиңа шул ук сорауны 2нче елны бирсәм, әйме син бәлки аның вакыты кыскарыр, мин нәрсәдән чыгып әйтәм, тикшеренүләр, бәлки нидер тәҗрибәгә таянып, әйме бәлки вакыт кыскарыр, шулай бит? Минемчә халык идарә итүле кешеләр һәм без берләшсәк, тиз итеп эшләсәк, аны 5 елда да бетерергә була. Иртәгә 13 апрель изге Рамадан ае башланып китә. Менә синең дингә карашың ниндирәк менә? Беренчедән бөтен ышанучы кешеләргә изге Рамадан мөбарәк булсын. Һәм алар аерылган dinni һәм ышанычны избатларга булмый, аңа ышанырга кирәк. Шуңа күрә теләсә кеше аны башында айырып, математиканы монда тота, ышануны өстә тота. Мәсәлән, мин космоска барып, бәлки анда Алланы табырмын дигән сүз дип уйлыйм инде. Соңгы сорау, ак дәфтәр, белая книга. Аның турында сөйләп җибәрәләр. Син бүген Фәннәр академиясендә булдың бит, әйме? Аның турында кыскача сөйләп кит инде. Белая книга ул мәкалә түгел, әмма мәкаләгә ошаган фәнни язма. Һәм без термотыш реакторны төзү өчен мин ак дәфтәрне чыгардым. Башка фәнни кешеләр аны, физиклар аны яхшы акыллы дип әйтсәләр,
бәлки төзи башларбыз да. Шулай булсын. Рәхмәт бик зур. Сезгә дә. Шабай.